Төлкө белән торна. Бер вакыт төлкө торна белән дуслашты. Аны үзенә кунакка чакырды. Торнакаем, әйдә мине кунакка кил. Мин сине сыйлармын. Торна кунакка килде. Төлкө бутка пешерде, дасой тәрилкәгә салып куйды. Торнаны кыстый. Аша, дустым, үзем пешердем. Торна тамшыгы белән тәрилкәгә тук-тук шукый да шукый. Ничаклы шукыса да, тамшыгына бер нәрсә эләкмәй. Төлкө бутканы бер үзе ялап бетерде. Үпкәләмә инде, дустым, бүтән сыйым юк. Иртәгә үзең мине кунакка кил. Икенче көнне төлкө торнага кунакка килде. Торна тар муенлы тирән чүлмәкнең төбенә бераз борчак аш салып куйды. Аша, дустым, аша, сыйклым. Төлкө чүлмәк тирәсендә әйләнә дә әйләнә. Чүлмәккә башы белән тыгылмакчы да була. Иснәп тә карый, ләкин бер нәрсә дә ала алмый. Торна озын борыны белән чүлмәктән борчак ашы үзе генә ашап бетерде. Үпкәләмә инде, дустым, бүтән сыйым юк. Ә төлкө аш көе өенә кайтып китте. Шуннан бирле төлкө белән торнаның дуслыгы юк